Каля галәйһи салату вассалам, Ла илаһа илляллаһ, вәйлүн лил араби мин шәрри кад иктараб. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм әйтте: Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк. Гарәпләргә аларга явызлык якынаю сәбәпле кайгы. Футихал яума мин радми яъҗуҗа мисла һазихи ва халлака бисбаайхил ибахами валлати талиха. Яҗуҗ кавымы томанланган дивар шуның кадәргә ачылды. Һәм пәйгамбәребез ике бармагы белән күрсәтеп бирде. Ягъни менә шуның кадәргә ачылды дип. Кыйл анахлику ва фина салихун? Кала наам, иза касурал хабас. Һәм пәйгамбәребездән сахабалар сорадылар. Әгәр безнең арада изгеләр булса, без харап булырбызмы дип? Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте. Әйе, әгәр сезнең арада бозыклык таралса, барысы да һәлак булыр диде. Ягъни, әйе, сез һәлак булырсыз, әгәр сезнең арада бозыклык таралса. Беренче пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк диде. Дип башлады сүзләрен. Һәм гарәпләргә кайгы, явызлык, явызлык якынаю сәбәпле. Яҗүҗ кавымы дивар шуны, ягъни Яҗүҗ кавымы томанланган дивар шуның кадәргә ачылдының мәгънәсе Яҗүҗ кыямәт көне алдыннан Яҗүҗ вә Мәҗүҗ кавымы чыгачак. Яҗүҗ кавымы чыгачак. Һәм алар бүгенге көндә ниндидер дивар, ниндидер койма артында. Һәм бу койманы үтә алмыйлар. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бу дивар, бу койма шуның кадәргә ачылды инде диде. Ягъни алар инде аларның чыгуы инде якынайды. Һәм сахабалар пәйгамбәребездән сорадылар. Әгәр безнең арада изгеләр булса да, без харап булырбызмы? Әйе. Әгәр сезнең арада бозыклык таралса, диде. Һәм без бу сүзләрдән нинди файда алабыз? Әгәр ниндидер кавымда, ниндидер төркемдә бозыклык тарала икән, бозыклык тарала икән, хәтта алар арасында изге кеше булса да, Аллаһ бу кавымны һәлак итәчәк. Аллаһ бу кавымны һәлак итәчәк, я инде бу кавымга үзенең җәзасын җибәрәчәк. Җәзасын җибәрәчәк. Шуңа күрә күп кеше бүген уйлый, мин бит инде гыйбадәт кылам ди. Мин бит инде гыйбадәт кылам ди. Ярар алар, аларда минем ни эшем бар минем бу кешеләрдә? Синең гыйбадәт кылуың гына җитми. Сиңа әмер ителде гыйбадәт кылырга, үзеңне уттан коткара һәм беренче ку әнфусакум ва әһликум нара, гаиләңне, туганнарыңны, күршеләреңне һәм башкаларны булган гыйлемеңне таратырга. Һәм шуңа күрә берәр кеше, мәсәлән, гаиләдә ул гыйбадәт кылып, аның гаиләсе бозыклык ясап йөри икән, гөнаһ эшләп, һәм ул аларга тыймый, аларга бер сүз әйтми икән, димәк, бу шушы сүзләргә эләгә. Ягъни алар, димәк, ул шушы сүзләргә һәм шуның аркасында аның Аллаһ аңа җәзасын җибәрергә мөмкин. Шулай ук без сезнең белән укыдык, хәтерлисезме? Аллаһ яһүдләргә җибәрде җәза. Өч төркемгә бүленделәр яһүдләр. Беренчесе гөнаһ эшләделәр. Икенчесе Гөнаһ эшләмәделәр, ләкин гөнаһ эшләмәгез дип әйтмәделәр. Ә өченчесе гөнаһ эшләмәделәр. Гөнаһтан ерагайдылар һәм аларга әйттеләр, нигә сез гөнаһ эшлисез диделәр. Сезгә бит Аллаһ моны тыйды. Аллаһ һәлак иткәндә һәлак итте ике төркемне. Гөнаһ эшләгән төркемне һәм гөнаһ эшләмичә гөнаһтан тыймаган төркемне Аллаһ нишләтте? һәлак итте. Шуңа күрә, әгәр син бүген гыйбадәт кыласың икән, әгәр яныңда кешеләр гөнаһ эшли икән, әлбәттә, аны гөнаһтан тыярга кирәк. Булдыра аласың икән, кулың белән, булдыра алмыйсың икән, икенче баскыч телең белән, әгәр дә инде телең белән дә булдыра алмасаң, йөрәгең белән. Шуңа күрә, әгәр син бүген гыйбадәт кыласың икән, Ә гаиләң, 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 туганнарың гыйбадәт кылмый икән, Аллаһка гөнаһ, гөнаһ эшлиләр икән, һәм син моның белән канәгать икән, аларны тыймыйсың, аларны игелеккә, гыйбадәткә чакырмыйсың икән, бу куркыныч. Һәм син дә, әгәр Аллаһның берәр газабы килсә, Син дә алар белән, син бит аларны тыймадың гөнаһтан. Һәм шуңа һәм шулай ук күп кеше уйлый, Аллаһның җәзасы, Аллаһтан җәза ул ниндидер фаҗига булырга тиеш дип. Нәрсәдер җимерелергә, ләкин бу иң куркынычы түгел. Иң куркыныч җәза Аллаһтан ул нәрсә? Аллаһның тәүфигыннан мәхрүм калу. Аллаһның тәүфигыннан мәхрүм кала. Аллаһ әгәр иртәгә синең динеңне ала икән, Аллаһ динеңне ала икән. Я инде Аллаһ үзенең тәүфигыннан сине калдыра икән, үзенең ярдәменнән сине калдыра икән, монысы иң куркынычы. Чөнки Аллаһның дине, синдәге бүген иман, бу Аллаһтан иң зур бүләк, иң зур нигъмәт, иң зур ризык.